Бисмиллаларыбызны әйтәбез, һәм инде эшкә тотынабыз. Бисмилласын әйтеп, тәмле көрәш башлаучылар бүген журналистлар белән артистлар. Резида Хусаинова аларга пәрәмәч пешерергә өйрәтә. Татар халык ашы булмаса, татарның йорты булмый, теле булмый, сүзе булмый, һәм бөтен бер әйберсе дә булмаячак. Менә мин сезгә инде хәзер камырны үзем басам. Аш су ustaсы пәрәмәч камырын басу серләренә төшендергәндә кайбер үзенчәлекләрен дә аңлатты. Йомырканы салмыйбыз пәрәмәчкә. Мин инде аны салып та караганым бар, салмыйча да караганым бар. Әмма йомырка салмыйча пәрәмәчнең камыры шундый ни була, күпереп китә. Остаханәгә килүчеләр дә сынатмады. Уңган хуҗабикәләр үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Менә мин миксерым бар, менә башып та караганым юк. Әмма ләкин кул белән ул синең энергияң бирелә һәм менә шул тәмле була ул. Ник алдырттың ул миксерне? Әнә шулай уен көлке, мәзәк җыр катыш дәвам итте тәмле ярыш. Мин җырлап торам Резида ханым. Әйдәгез. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәләр микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәк. Асыл кошым сандугачып җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәк. Асыл кошым сандугачып җамык батырак була. Камыр бик тәмле була. Остаханәгә килүчеләргә пәрәмәч пешерү белән бәйле Юныс Әхмәтҗанов киңәшләре дә искәртелде. Теләгән кеше сарымсак та исти ала, әмма без сарымсак истәмәдек. Юныс абый безнең сарымсакны истәмәгән. Хәзер бит инде пилмәнгә дә сарымсак истиләр. Юныс абый сарымсакны анда да истәмәгән. Барлык күрсәтмәләрдә әйтелде, пәрәмәч пешерүчеләр җиң сызганып эшкә кереште. Ә без ул арада остаханә хуҗабикәсе Резида Хусаинова белән аралашып алдык. Юныс Әхмәтҗанов турында сөйләсәң бик олы зур шәхес инде ул. Ул 80нче елларда Олимпиаданы Мәскәүдә алып барган, Олимпиада кунакларын татар халык ризыклары белән ашаткан. Һәм инде 80нче елларда аның беренче басма китабы дөнья күргән. Мин дә кечкенәдән менә шул китаптан өйрәнеп үстем. Ул бит бөтен авыллардан җыйган ул ризыкларны. Авыл дигәннән Резида ханым тәмле көрәшне әле күптән түгел туган ягында да үткәреп килгән. Әле менә үткән атнада гына мин үземнең авылымда, Буа районы Гөлистан авылында бик матур бәйге үткәреп килдем. Бик сөенәм. Апалар шундый тәмле ризыклар пешереп килгәннәр. Тары ярмасыннан кыстыбыйлар, бәрәңге кыстыбыйлары менә. Пәрәмәчләр, эчпочмаклар, тутырма. Анар безнең якта гына әзерләнә торган тура. Аны Зибәрҗәт апа әзерләгән. Өлкән буын авыл халкы Юныс Әхмәтҗанов китабын яхшы хәтерли. Гомумән аны өстәл китабы дисәк тә ялгышмабыз. Юныс Әхмәтҗанов татар халык ашларының дөнья күләм дәрәҗәдә танытырлык булуын чамаласа да, ул заманда бүгенге кебек мөмкинлекләр юк иде. Гырыф-гадәтләрен санлаучы татар кайда гына яшәсә дә, өстәл күрке милли ризык. Безнең татар халкы кая гына булса да, нинди генә илдә яшәсә дә, татар халык ризыкларын пешерәләр. Мин бит инде үзем нинди генә илдә булмадым. Ерак Америкада ничә тапкыр булдым, Майамида, Сан-Францискода, Лос-Анджелеста. Менә Сан-Франциско татарларын мин һәр вакыт искә алам. Анда безнең революция вакытыннан үтеп китеп, алар пәрәмәчне дә бүтәндереп пешерәләр. Эчпочмакны алар Казан бәлеше дип әйтәләр. Менә шундый мин әле андагы апалардан, анда 70, 80, 90 яшьлек апалар яшиләр. Мин алардан да өйрәнеп кайттым. Чит илдә яшәүче татарлардан өйрәнеп кайткан рецептлардан Резида ханым аерым китап та әзерли. Бу аның икенче китабы булачак. Өч телдә аңлатылган рецептлар белән тәмле булсын китабы 2013 елда ук басылып чыккан иде. Әлеге басма белән хуҗабикә остаханәдә катнашучыларны да таныштырды. Ул арада өлгеррәкләрнең алсу йөзле пәрәмәчләре без әзер дигәндәй шыжылдап сәлам бирде. Дуслар, бу кадәр дә гомумән татар ашлары бик тәмле бит алар. Аны кайсысын гына алсаң да, әмма ләкин бүген
искитмәле, менә кызларның уңганнары җыелган. Мин инде монда карап торучы һәм тәмләп торучы, шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Бик тәмле булган. Юнус Әхмәтҗанов традицияләрен дәвам иттерүче Резидә ханым тәмле бәйгене балалар белән дә техникум, киллият студентлары катнашында да үткәрә. Шунысы уңай, катнашучылар арасында җиңелүче юк. Барысы да милли ризык пешерергә өйрәнә. Белгәннәр осталыгын арттыра. Эшне остасыннан өйрәнгән күп белер ди халкыбыз мәкале.